Татарстан Язучылар Берлегенең тугры YouTube каналы тамашачылары, бүген безнең Язучылар Берлегенең менә шундый мөхтәрәм, мөбарәк җирендә хөрмәтле кунагыбыз, күренекле язучыбыз, драматургыбыз, галимебез Галимҗан Гыйльман. Минем сүзем күренекле шагыйрь, халык шагыйре Мөдәрис әкә Әгъләмов турында. Biz аны әкәли бирдек бит инде барыбызда. Безнең бунарда, сезнең бунарда. Сездән бездә ул бик мәгънәле хөрмәтле сүз кебек тоелды ул әкә дигән сүз. Шуңа күрә Мөдәрис әкә турында. Бер вакыт мин инде хәзер студент түгел, эшләп йөрим. Ләкин барыбер дә студент елларында безнең танышлык бар иде. Һәм ара-тирә кергәләп чыга иде. Аның шундый гадәте бар иде. Яшьрәкләргә кергәләп йөри иде ул. Хәлләрен белгән булып, сөйләшеп утырып, әмини миңа керә иде күбрәк Шәйхзада Бабич турында сөйләшергә. Чөнки ул бу шәхесне бик нык хөрмәт итә иде. Менә шунда сөйләшеп утырдык та, бер кергәнендә кулында кәгазьгә, гәҗиткә төрелгән бер төргәк бар. Күреп торам, шигырьләреме аның, кул язмасымы, башка бер нәрсәме. Узак кына утырдык, мин Кызыл Почмакта эшлим, тәрбияче булып, бер тулай торакта. Галимҗан туган Шәйхзада Бабич синең авылдашың да. Авылдашым, мин аның гомеремне багышладым итен өйрәнүгә. Шулар турында сөйләшеп утырабыз. Бер вакытны шигырьләрен дә укып алды бу. Миннән дә сораштыра, мин аспирантурада укыйм бит инде, Бабич турында сораштыра. Аның әбисе бит инде Бабичны белгән кеше Уфада. Менә шулар турында сөйләп китә ул. Менә шулай шактыйна утыргач, ипләп кенә чыгып китте. Ул артык нык саубулашмыйча, артык нык кулкысышмыйча, матур гына әйттереп, тыныч кына чыгып китә торган гадәте бар иде. Шигъри адымнар белән. Шигъри адымнар белән. Икенче көнне карыйм, төшәм үземне Кызыл Почмакка, теге гәҗит төргәге тора бит өстәлдә. Шундый күңелем авыртып китте, чөнки бу бит үзенең шигырьләрен калдырган. Ачып карыйм, чыннан да шигырьләр. Бер төргәк шигырь, анда бер 20-30 гына бит бар. Ләкин таный алмыйм, үзегенә таныйдыр инде, бик нык кызылыклы язылган, почерк бик авыр инде. Танып та була кайбер урыннарын, укып та карыйм. Мөдәрис Әгъләм. Моны эзли башладым бит. Ул кинәт кенә югала торган гадәте бар. Ул Акыш күлендәме, башка җирдәме, кайтып киткән бер җирдә ул Шабашкадан ул вакытта. Менә шулай иттереп таба алмадым. Бер-ике айдан мин аны күрдем, таптым ниһаять берәр. Мөдәрис әкәм әйтәм. Сез бит бик кадерле әйбергезне калдырып киттегез миңа. Сез мәтәм шигырьләрегезне калдырып киттегез. Мин менә әле янымда юк, китереп бирәм әйтәм. Сез кайда буласыз, кая китәргә сезгә? Ул әйтә. Галимҗан ди, борчылма. Мин аларның барысын да яттан беләм ди. Менә шушындый кеше иде ул. Чын шагыйрь, бүтән язганын яттан белә торган кеше. Борчылма, торсындай. Ул шигырьләр әлдә миндә, минем архивта иң кадерле бер архив материалы булып тора. Чынлап та менә шушы моментта мин аның шагыйрьлеген аңладым. Илгәррәк аңлап җиткәндерме, юктыр. Менә шушы. Мин яттан беләм, бүтән шигырь минем җанымда диде ул, күңелдә диде. Менә шушындай. Менә шушы Бабич турында икенче бер сөйләшү вакытында әйтмичә булмый бу турыда Бабич турында сүз чыккач, миңа әйтә ул. Галимҗан ди, син Бабич турындагы минем мәкаләне укыдыңмы ди, Казан утларында? Юк, әйтәм. Карап барган кебек инде, ләкин укымадым. Яра, син укып тормай, мин аңа сиңа сөйлим ди. Сөйләп чыгам әле, аны табып укырсың ди. Миңа 1 сәгать Шәйхзада Бабич турындагы мәкаләсен сөйләде. Шул кадәр иштәлекле, шул кадәр бай. Мауктыргыч ничек Бабичның шәхесен ачкан бер мәкалә. Материаллар шундый яңа. Мин әйтәм, тизрәк укысым килә бит, эзлим. Һәр айрыштык, булды, рәхмәт әйтеп киттек. Табам, укыйм. Табам, эзлим. Казан утлары редакциясенә бардым. Юк. Соңгы еллардагы бер санда да юк. Һәр мин сорыйм редактордан. Кемне ул вакытта әйтә дә алмыйм хәзер. Редакторысы микән? Сорыйм. Әйтәм, Мөдәрис Әгъләмнең мәкаләсе чыккан, сан кирәк миңа. Бабич турында. Юк ди, андый мәкаләнең басылганы юк ди. Чынлап та, андый мәкаләнең басылганы булмаган. Миңа шушы мәкаләсен сөйләп чыгып китте. Менә шушындый Мөдәрис әкәбез бар безнең. Бер дәнәдә чыккан, бер санда һәм бер укылышта, бер сөйләнештә чыккан мәкалә. Минем җанымда калган мәкалә, бик күп информация. Ничек шуны язмагандыр? Мәкалә дип әйтү хак бит аның. Менә шушы әйберне үзе бер алып китте ул мәкаләне. Минем күңелдә калды иштәлеге һәм андагы мәгънәсе.